Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Barchalarыбызны да юктан бар кылып, безне үзенең шексез нигъмәтләрендә, сый-хөрмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең шөкерләребез, мактау һәм улуглауларыбыз булсын. Безгә шушы хак динебезне өйрәткән, безнең өчен иң хәерле, иң күркәм үрнәк булган сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Хөрмәтле әтиләр, әниләр, апалар, абыйлар, муслима кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Һәрберегезгә Аллаһның шексез сәламнәре, аның рахмәт һәм бәрәкәтләре булсын. Әлхәмдүлилләһ, бүген инде безнең Радиф хәзрәт белән өченче вагаз. Әйе, монда Аллаһка шөкер сыерны күп ашаталар һәм күп савалар да инде. Әлхәмдүлилләһ. Теге зарланып булмый. Әйе, шуңа күрә бу инде безнең бу соңгысыдыр бит инде. Бүтән булмыйдыр бит, иншалла. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә файдалы, һәрберебез өчен дә хәерле мәҗлесләрдән кылсын, иншалла. Һәм инде Раббым миңа да сезгә файдалы булган хәерле сүзләрне ирештерергә һәм иң мөһиме ул сүзләр белән киләчәктә гамәл кылырга Раббым насыйп итсен. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва салламның бер хадисе. Бу хадис Абу Зар исемле Абу Зар аль-Гифари дигән сахабадан килә. Һәм шушы хадисендә Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям шушы яраткан сахабасына 7 киңәш бирә. 7 васият. Аны инде киңәш, 7 насихат дип әйтсәк тә була. Ләкин инде күп кенә җирдә васият дип килә, һәм монда да васият дип әйтелә. Һәм иншалла, менә шушы инде берәр сәгать эчендәме мин сезгә тырышырмын шушы 7 васиятны укып, һәрберсенә бераз гына аңлатма биреп китергә. Шәт иншалла, Аллаһның илчесе аны инде Абу Зарга гына кылмады ул васиятны, үзенең бөтен өммәтенә, бөтен кешелеккә кылды. Шуңа күрә ул васиятләргә кулак салып, ул васиятләрне күңелгә сеңдереп, иншалла, без шул васиятләр белән кешебездән килгәнчә гамәл кылсак, ул безнең дөньябыз өчен дә, ахиратыбыз өчен дә файдалы булыр, иншалла. Абу Зар радиллаһу анху әйтә, яраткан дустым ди, халилим ди. Халил дигән сүз монда инде яраткан дус мәгънәсендә килә, һәм яраткан халилим дип Абу Зар пәйгамбәребезне әйтә. Гомумән, без инде Халилур Рахман дигән исемне күбрәк кемгә бәйләргә күнеккән? Ибраһимга. Чөнки Аллаһ Тәгалә Куръани Кәримдә «Ваттахазаллаһу Ибраһима халила» ди. Аллаһ Тәгалә Ибраһимне үзенең халиле, ягъни яраткан дусты итеп сайлады ди. Ләкин Ибраһим Халил исемен йөртсә дә, сөекле пәйгамбәребез дә, аның хадисләрендә килә, ул да Аллаһның тагын да зуррак халиле булды. Шулай бит, Ибраһимнан да якынрак. Һәм менә монда да Абу Зар минем халилем дигәч, монда сөекле пәйгамбәребез турында ул шулай әйтте. Минем яраткан дустым ди, миңа 7 нәрсәне васият итеп әйтте ди. 7 нәрсәне. Һәм иң беренче Абу Зар әйтә, ул миңа ди ярат мискиннәрне дип әйтте ди. Һәм аларга якын бул дип әйтте ди. Мискин, ягъни мохтаҗ булган, авырлыкка дучар булган, ризыгын югалткан, малын югалткан, шушы мискин кешеләрне яратты һәм аларга якын бул дип әйтте ди. Әлбәттә, без инде бөтен насихатны укып тормыйм. Һәрберсенә инде әйдәгез аңлатмалар биреп, вакытны 2 тапкыр кабатлаганчы, иншалла,
кіріп кетеміз аны аңлатуға. Аллаһның дине әлбәттә безне өйрәтә үзеңнән зәгыйфрәк булган, үзеңнән түбәнрәк хәлдә булган кардәшләргә, кешеләргә карата мәрхәмәтле булырга. Аларның хәл-әхвәлләрен белергә, кызыксынырга. Чөнки күп вакытта без белмибез кызыксынмаганга күрә. Мәсәлән, кайбер кешедән сорасаң, мәсәлән, закатымны бирергә иде ди. Мисал белән, мин инде Казанда утырам бүлмәдә, миңа шалтырата каяндыр ниндидер районнан, Кукмараданмы, Ширмешәннәнме, хәзрәт, закатым бар иде, сезгә китерсәм буламы ди. Беренчедән инде мин закат алучы түгел, әлхәмдүлилләh, мин аны алсам да, дөрес аңлагыз, мин аны әманәт итеп алам да, ирештерәм кирәкле кешеләргә. Шулай бит инде закат ияләренә. Әмма мин сорыйм, сез кайсы районнан? Шушы районнан. Әмма әйтеп, сезнең үзегезнең районда. Сез бит инде шул районда эшләгәч, шул җирлекнең егете булгач, сез бит инде үз яныгызны кайгыртырга тиеш. Монда мен әйтәм, Казанда сездән башка да закат бирүчеләр күп, борчылмагыз. Закат алучылар күп булса да. Шуннан соң әйтәм, мин белмим монда ди, ләкин белер өчен кызыксынырга кирәк. Шулай бит инде, сорашырга кирәк. Менә бездә гадәттә мискиннәр байларның кая икәнен беләләр. Чөнки аны белгәч, ул сорый ала башкасына. Байлар көчлеләр, зәгыйфләрнең кая икәнен белмиләр. Менә шуңа күрә, әлбәттә, Аллаһ Тәгалә сиңа көч-куәт биргән икән, син үзеңнән зәгыйф, көч-куәттә, мал-мөлкәттә түбәнрәк кешеләрнең хәлләрен белешергә һәм ул кешеләрне табып, ничек тә булса, кешеңнән килгәнчә тормышларын җиңеләйтергә, аларга ярдәм итәргә тиешсең. Моңа безнең инде динебез өйрәтә һәм пәйгамбәребез алейһиссалату вассалам Аллаһы Тәгаләдән үзе васият алды. Бар шундый хадис, бу хадис Тирмизида килә, сахих хадис. Анда Аллаһы Тәгалә ул хадистә пәйгамбәребезгә васият бирә. Айрым нәрсә ди? Ида саллайта, әгәр ди намазыңны укысаң ди, намазыңа кирсәң, әйт ди, дуа кыл ди. Ягъни намазда яки намаздан соң нинди дуа? Аллаһумма инни ас'алука, я Аллаһ, мин сорыйм синнән нәрсә? Иң беренчесе фи'ләл хайрат. Изге эшләрне сорыйм синнән. Ягъни миңа изге хайырлы эшләр эшләргә насыйп ит. Чөнки Аллаһ Тәгалә сиңа изгелекне ачмаса, син аны эшли алмыйсың. Шулай бит. Изгелекләрне эшләргә насыйп ит. Ва таркал мункарат. Явыз эшләрне калдырырга ярдәм сорыйм. Аллаһ Тәгалә сине сакламаса, син ул явыз эшләрдән имин була алмыйсың, эшләячәксең. Шуңа күрә Аллаһ тәүфик сорыйбыз. Шулай бит. Өченчесе ва хуббал масакин. Мискиннәргә карата мәхәббәт. Мискиннәрне яратуны сорыйм. Яраттыр миңа мискиннәрне ди. Ва иза арадта би'ибадика фитнатан фаақбидни илейка гайра мафтун. Һәм дүртенчесе, я Раббым, әгәр дә син үзеңнең бәндәләреңә зур бер фитнә җибәргә карар кылсаң, ниндидер зур сынау, ниндидер авырлык, фитнә, ал минем җанымны ди, ул фитнәгә кирмәгән хәлдә ди. Ал минем җанымны, ул фитнәгә кирмәгән хәлдә. Менә бу сүзләр белән Аллаһ Тәгалә кушты пәйгамбәребезгә мөрәҗәгать итәргә дуасында. Менә монда да без күрәбез, өченчесе нәрсә килде? Ва хуббал масакин. Мискиннәрне яраттыр миңа ди. Димәк, Аллаһ Тәгалә теләде сөйкле пәйгамбәребезнең мискиннәрне яратуын һәм ул яратуны миннән сора диде. Мин сиңа ул яратуны бирермен диде. Һәм чыннан да сөйкле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям гомере буе ул мискиннәргә якын булды. Ул аларга якын торды. Хәтта пәйгамбәрлеккә хәтлек, пәйгамбәр булганчыга кадәр, менә бу васиятләрне әле ишеткәнчегә кадәр сөйкле пәйгамбәребез фақирләргә ярдәм итә, мискиннәргә ярдәм итә. Һәм бигрәк тә пәйгамбәр булганнан соң үрнәк буларак ул аларга бик якын торды. Кай вакыт каядыр Кәгъбәтуллада алар белән шунда бер пишмакка җыелышып, алар белән сөйләшеп утыра иде. Алар аңа моң-зарларын сөйлиләр иде. Ул аларга дуа кыла иде. Ул аларга закатын бирә иде, ягъни аңа киләләр закат, ул закат тапшыра иде. Аларга ризыклар бирә иде. Менә шулай итеп аларга үзенең ихтибарын бирде. Аларга рәхим, шәфкать күрсәтте. Аларга гыйлем бирде.
Мәсәлән, аның дәресендә бик күп мискиннәр утырды. Бик күп мискиннәр утырды. Һәм сөйкле Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям аларның күңелләрен күтәрә иде. Хәтта беләбез, бер егет булды. Аның яшәргә урыны юк иде. Ул шунда кайдыр мәчеттә йоклый иде. Аның әйтәләр, акчасы, малы, ие түгел, какой монда ие. Аның баш астына салырга мендәре дә юк иде. Баш астына салырга мендәре дә юк иде. Ул беләген салып йоклый иде, менә булай торып. Теге ташка ятмаска инде менә шулай йоклый иде ди. Һәм бер вакыт хәтта сорады, "Өйләндеңме әле?" ди. Ул егет инде мискин, фәкыйр, әле аның йөзендә ни бар иде? Гариплек бар иде. Гариплек. Һәм "Өйләндеңме?" ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям, ул әйтә, "Миңа кем кызын бирсен инде?" ди. Кем миңа кызын бирсен, ни акчам юк, ни яшәргә урыным юк ди. Ни әле минем йөземдә нәрсә? Гариплек бар ди. Ягъни ямсезлек бар ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, "Аллаһ каршында син матур" ди. Һәм әйдә киттек, мин сине өйләндерәм дип барды кыз сорарга. Хәтта теге бер сахабаның кызының, бер сахабаның кияве үлгән иде. Гыйддәсе беткән иде. Һәм кызы тол калган иде. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям килде, "Кызыгызны бирегез" дип. Әле ул шатланды, Пәйгамбәр үзенә сорый икән дип. Юк ди, мин үземә сорамыйм ди. Мин ди менә шуңа сорыйм ди. Шуннан соң инде күңелләре бик каты төште. Бик каты төште. Чөнки ул бөтен кеше белән ул хәерчене. Ул шунда мәчеттә инде намаз укып, гыйбадат кылып, ләкин карагыз, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям бит аны булай гына кулыннан җитәкләп алып килмәде. Димәк, ул егетнең акчасы булмаса да, кем әйтмешли, баш астына салырга мендәрлек акчасы булмаса да, ул егетне әгәр дә Пәйгамбәрбез "Мин сине үзем өйләндерәм" дип кулыннан җитәкләп алып киткән икән, димәк, ул егеттә нәрсә бар? Анда хәерлелек бар ул егеттә. Ул егеттә ихласлык бар. Ул дәрестә беренче утыра. Ул намазда беренче сафта иде. Шуңа күрә теге байлыгы булмаса, аның башка байлык булды. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез җитәкләп алып барды. Кем икәнен белгәч, шуннан нәшик әйтергә белмиләр. Юк ди, юк, без моңа ди, без бит я Расулалла, моннан күбрәк яхшырак җегетләр килде, без аларга кызны бирмәдек ди. Һәңгә ничек бирик инде дигәч, шуннан соң инде теге кыз ишетеп чыкты. Әгәр дә Аллаһның илчесе ди, бу егетне алып килгән икән җитәкләп, бирегез мин аңа кияүгә ди. Ул егеттә хәерлелек бар диде. Һәм никах булды. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям үзе өйләндерде. Аннан беләбез, җихадка чакырдылар, ул чыгып китте җихадка, һәм аны соңыннан мөселманнар җиңде, ләкин күпме сахабәләр бит инде шаһид киттеләр, һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям нәрсә диде? Тәннәрне җыегыз диде. Мәйетләрне җыегыз диде, чөнки аларны җирләргә кирәк. Шулай бит инде сугыштан соң. Һәм бөтенесе җыйды да, шуннан соң Пәйгамбәрбез карый, бу сахаба үлгән, бусы шаһид киткән, бусы теге дусты юк аның. Теге дусты юк. Исәннәр арасында да юк. Үлгәннәр арасында. Кая соң ул ди? Кая ул ди? Шуннан соң белмибез, я Расулалла ди, аны каядыр күрмәдек тә, чөнки аны эзләүче дә булмаган. Хәерче бит инде ул. Бер факир инде ул, шунда мискин инде ул. Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям табыгыз ди. Шуннан эзләп киттеләр, я Расулалла, монда ул ди. Шуннан соң килсәләр, бу ята җәрәхәтләнеп беткән кылычлар белән, һәм кырында анда 4ме, 5ме мөшрик ята. Ягъни 4-5 кеше белән сугышкан бер үзе. Шуннан соң Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям кабер казыта. Һәм менә шулай кочагына алып кабергә төшә. Кочагына алып шушы егетне кабергә төшә. Һәм нәрсә ди? Каталтахум ва каталук ди. Син аларны үтердең ди, алар сине үтерде ди. Ягъни ул бер үзе 4-5 кешегә каршы сугышкан. Тегеләр дә үлгән, ләкин инде җәрәхәтләнгән булган, яраланган булган, һәм нәрсә? Үзе дә үлгән. Алар сине үтерде ди, син аларны үтердең ди. Һәм шунда нәрсә ди? Мин синнән ди, син миннән ди. Ты от меня ди, а я от тебя ди. Без бергә ди. Һәм шуны куя кабергә, һәм шунда әйтәләр, күпме сахабәләр ди. Шунда тордылар ди, без шуның урында булсаяк дип ди. Менә карагыз, ислам пәйгамбәребез нинди бер кем санламаган, бер кем анда кызын да бирмәгән егетнең ничек язмышын үзгәртте. Шулаймы? Һәм күрсәтте, менә диде. Үз кулы белән, ул бөтен кешене үз кулы белән җирләмәде. Шунда сахабәләр ди, без нинди бәхетле кеше, безне шунда үтереп, безне кочагына алып җиргә куйса иде Аллаһның илчесе дип тордылар ди. Менә ничек итеп ислам
Хатта кеше күзлегендә иң түбән булып күренгән ниндидер фақирны да, мискинны да нинди бийек дәрәҗәгә күтәрә. Шулай бит. Әле хатта аның шундый җире бар. Тагын тол калды бит инде. Шулай бит. Тол калды. Аның гыйддәсе бетүгә ди ишек төбенә бик күп ирләр җыелды ди. Ягъни пәйгамбәрбез әгәр дә бу егетне үз кулы белән җирләгән икән, димәк, аның тол калган хатынында да бик күп хәерлелек бар дип, анда бик күп ирләр җыелды ди, аның кулын сорарга ди. Менә шуңа күрә хатта хатынының да теге әтисе белән әйткән бит, юк инде, моңа каян бирик инде дип. Хатта тол калган хатынының дәрәҗәсен күтәреп китте шушы бер мискин баш астына мендәрен дә сала алмаган менә егет. Менә шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям ул күтәрә белде. Ул аның яхшылыгын күрә белде. Хатта булды шундый әйтегендә Пәйгамбәрбез вакытында тормышында шундый конфликт. Пәйгамбәрбез фақирләр, мискиннәр янында күп булу сәбәпле аның кырына байлар килми башладылар. Мәсәлән, Курайшлар, шундый көчле байлар, алар карыйлар да, "Тәк, кая ул Мөхәммәд?" Юк, ул тегендә фақирләр белән. Фақирләр янына барасылары килми. Алар бит инде алар кимсенеп карадылар, җирәнеп карадылар. Шулай чөнки фақир бит инде ул аның бит инде мендәре булмага җуынырга, аның өйдә булмаган бит инде, душыда булмагандыр. Шулай бит. Киемендә юалмаган бит, бераз гына исидә булгандыр инде, Аллаһ белә. Шуңа күрә хатта шундый ни булды? Пәйгамбәрбезгә әйттеләр, шарт куйдылар. Әгәр дә син безнең белән эшлисең килсә, син алардан ерагай диделәр. Чөнки син алар белән булсаң, без сине китермибез үзебезгә диделәр. Чөнки Пәйгамбәрбезгә байлар кирәгиме? Көчлеләр кирәгиме? Кирәги. Өммәтне күтәрергә кирәк. Исламны күтәрергә кирәк. Көчле кешеләр килсә, артыннан кабилә башлыклары килсә, артыннан башкалар килә. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез ул, "Юк, мин хәерчеләр белән булам." Юк, ул аларга да барды. Шуңа күрә, мәсәлән, Габаса сүрәсе дә шундан килеп чыкты бит. Шулай бит? Габаса ва тавалла. Ягъни Пәйгамбәрбез бит көчле байларга вагаз кылганда күрмәде. Күзе сукыр булмаса, ул бүлдермәси, килеп бүлдерде. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям йөзен шиерде. Шулай бит, "Абаса ва тавалла" ди, йөзен шиерде, артын куйды ди. "Анжаахул агма", аның янына сукыр килгәч ди. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә аннан аят иңдерде. Менә шуңа Пәйгамбәрбезгә байлар да кирәк. Һәм ул нишләргә белмәде. Һәм миңа нишләргә? Бу фақирларны ташлыйммы инде? Бу мискиннәрне ташлыйммы инде? Мин аларның күңелен күтәрәм, мин аларның күңелләрен юатам бит, ярдәм итәм. Булар да кирәк. Шуннан соң инде әллә чыннан да алардан ерагаймы дигәч, Аллаһ Тәгалә хәзер укып тормыйм. Әнғам сүрәсенең 52-нче аятын иңдерде. 52-нче аят. Һәм шушы аятта нәрсә диде? Аллаһ Тәгалә әйтте, "Раббыңның ризалыгына ирешим" дип, кичләрен һәм иртәләрен Аллаһка ялваручыларны үзеңнән кума диде. Кума диде. Ягъни бул шул фақирлар белән диде. Ташлама ул мискиннәреңне дип Аллаһ Тәгалә Әнғам сүрәсе 52-нче аятта әйтте. Менә шуңа күрә бу очракта Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Бу фақирларың синең бу байларыңнан хәерлерәк диде. Һәм моннан бәрәкәтне син күбрәк табасың диде. Менә шуңа күрә безнең бүтән дәресебездә үтеп китергә мөмкин бу темада. Бу бик зур тема, бик кызыклы тема, бик кирәкле тема. Ләкин шуны гына әйтәсем килә. Менә Аллаһ Тәгалә галя кулли шәйин кадир. Аллаһның көче һәрбер нәрсәгә җитә. Аллаһның ризыгы шиксез. Аллаһ теләсә бөтен кешене байтып буламы? Була. Аллаһ Тәгаләнең ризыгы бөтен кешегә җитәме? Җитә. Аллаһ Тәгалә теләсә җир өстендә бер фақир, бер мискин калмас иде. Шулаймы? Бөтен кеше бай булар. Юк фақирлар бар. Юк мискиннәр бар. Димәк, Аллаһ Тәгаләнең монда хикмәте бар. Әгәр дә җәмгыятьтә, әгәр дә бер халыкта, бер милләттә бар икән фақирлар, димәк ул фақирлар кирәк. Ул мискиннәр кирәк һәм алар җәмгыятьтә ниндидер вазифа башкаралар. Аларның да ниндидер миссиясе бар. Әгәр дә, мәсәлән, Аллаһ Тәгалә милләт башына, өммәткә көчле кешеләрне бирсә, гыйлемле кешеләр, галимнәр, көчле сәүдәгәрләр, акчалы җегетләр, алар халыкны тарта, алар милләтне тарта, алар авылны, шәһәрне күтәрә. Мәсәлән, Абу Бәкрләр, Гомәрләр, Госманнар, алар бит көчлеләр булды, шулай бит. Аларга Аллаһ Тәгалә үз миссиясен бирсә, буларның үз эше. Булар нәрсәгә кирәк? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям берәр авылга, берәр җирлеккә барса, аны иң көчле кешеләр каршылай.
Делегация болып шығалар еді, ең күшлі кішілер. Мына битінде, мәселен, ертеге президент келе десе, Қоқмараның главасы бүтін соқбайларын жиып алып шықмай битінде ол район башына. Шулай ма? Һәм президент кімнәр білендір көрішсе, ол битінде көріштірі күшлі жігітлер білен. Шулай бит? Мына бізде шундай жігітлер бар, бізде фермерлар бар, аларға зірек ярдәм керек еді деп. Ол битінде ғадати нәрсе. Пейғамбарымызға да шығардылар күшлі-күшлі. Пейғамбарымыз нәрсе деп айтайы. Абғуни би дуғафаикум дейді. Кетіргіз әлі меңа зағифләрігізні дейді. Қая сіздің міскінләрігізді, қая фақирләрігізді. Яғни мен бұл жерлікке келдім, көрсәтігіз меңа күшләрігізні гына түгіл, зағифләрігізні көрсәтігіз. Қая дейді. Һәм нәрсе деп айтқан? Иннама тунсаруна ва турзақуна би дуғафаикум дейді. Сіз дейді Аллахның ризығын алашақсыз дейді. Аллахның ярдәмін алашақсыз дейді. Шул зағифләрігіз сәбәпләре. Демәк, тағын бір генә хадис китерәм дә, ни өчен зағифләр кирәк икәнен нәтиҗә чыгарам. Бысы булды Ан-Насаи риваятында килә. Иннама янсуруллаху һазихил умма бидаифиха ди. Аллаһ Тәгалә бу уммәткә ди үзенең ярдәмен бирер зәгыйфләре сәбәпле ди. Бидъаватихим ди, аларның дугалары сәбәпле. Ва салатихим ди, аларның укыган намазлары сәбәпле. Ва ихласихим ди, алардагы ихласлык сәбәпле ди. Шуңа күрә җәмәгать кирәк безгә ихлас байлар. Шулаймы? Безгә кирәк ихлас җитәкчеләр. Ләкин безгә кирәк шулың белән бергә ихлас фақирләр, ихлас хәерчеләр кирәк. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез аларның ихласлыкларын тәрбиялый иде. Фақирләргә ихласлык кирәк. Чөнки аларның мискинлектә кылган дугалары, аларга ярдәм итүчеләргә, аларга көч-куат өстәүчеләргә шуларның дугасы белән кешеләр бара. Шуңа күрә озын сүзнең кыскасы, әгәр дә милләт башында, халык өммәт башында басып торган ир-егет кишле, ул ничек әйтергә, диңгез җырып барганда, аның артында зәгыйфләрнең дугалары торга тиеш. Әгәр дә кишле мөселманның артында, кишле мөселман җитәкчесенең, сәүдәгәренең, анда эшкуарының, предприниматель анда, башкаларга ярдәм итә торган благотворитель, меценатмы, кем генә булмасын, әгәр дә аның артында менә шулай куллар торса, ихлас дуга кылучы мискиннәрнең, ул ярдәм итә торган фақирләрнең, ул ярдәм итә торган тол хатыннарның, ул ярдәм иткән башларын сыйпаган ятимнәрнең дугасы тора икән, моңа бернәрсә дә зыян тимәячәк. Моңа беркем дә зыян китермәячәк. Шуңа күрә бүген бик күп кешеләр, алар дуслашалар түрәләр белән, алар дуслашалар прокурор белән, кысмасыннар өчен. Алар дуслашалар санэпидемстанция белән, полиция белән дуслашалар. Шулай бит инде, налоговый белән дуслашалар. Ләкин алар белмиләр бер әйберне. Фақир һәм мискиннәр белән дуслашырга кирәк. Һәм аларның дугасы синең өстеңдә торса, сиңа кырау да сукмас, сине беркем дә аягыннан җыгып та салмас. Шуңа күрә бу әйбер, бу кагыйдә алар кирәк. Һәм тагын шундый кагыйдә әйтергә була, фақирләргә, зәгыйфләргә көчлеләр кирәк, аларга ярдәм итәргә. Әмма аннан да күбрәк көчлеләргә зәгыйфләр кирәк. Ни өчен? Аларның дугасын алырга. Шуңа күрә бу Аллаһ куйган әйбер, һәм Әбу Зәргә шуңа күрә ярат фақирләрне аларга якын тор диде. Һәм чыннан да ул инде үзе бер дөнья, фақирләр дөньясы, үзе бер нәйдә без аны Казанда хәзрәтләр, беренче хәзрәт, кардәшләр белән без бит шөгыльләнәбез анда, теге сукбайлар, ниләр белән дә үзе бер дөнья инде. Анда кем генә юк, кем генә менә бүгенге көндә без әйтәбез Татарстан, без бай, сүздә юк, без күп регионнардан күпкә яхшы яшибез, ләкин әйтәләр, бездә мохтаҗлар юк, фақир, әллә нинди мохтаҗлар бар. Әллә нинди мохтаҗлар бар. Казанда гына 3-4 баласы белән тол калган, 5 намазын укыган, яулыктан балаларына Коръан укырга өйрәтергә тырышкан, ләкин ашарга ите дә булмаган күпме мөслимәләр бар. Просто менә берсендә просто гына әйттем егетләргә, мен әйтәм, егетләр, миңа список җыеп карагыз әле, миңа 200 семья бирделәр. 5 намаз укый торган. Кемнеңдер ире бар, инвалид, эшли алмый, күп акчалары китә нигә. Кемнеңдер ниндидер фаҗига булган тормышта, шуңа бик күп әҗәтләргә чумганнар. Алар теге, мин сүз бармый монда, ниндидер теге какой-то разгильдяйлар, тунеядислар теге эшләмәгән итмә. Юк, әле тәртипле, матур гаиләләр бар, чыга алмыйлар, бик авыр чыгарга.
Менә шумганнар, Аллах ярдәм бирсен. Шуңа күрә мөхтаҗлар бар, аларны табырга кирәк, аларга ярдәм итәргә кирәк. Аллах Тәгалә үзе ярдәменнән ташламасын. Икенчесе, беренчесе булды, шулай бит, фәкыйрьләр, мискиннәргә ярдәм ит, аларга якын торды. Икенчесе, хәле синекеннән түбән булганнарга кара, синекеннән өстен булганнарга түгел ди. Монда инде сүз бара шөкер иткәндә. Чөнки үрнәк алганда, үрнәкне кемнән алырга кирәк? Үзеңнән түбәннәнме, әллә үзеңнән алданрак баргангамы? Әлбәттә үзеңнән көчлерәктән алырга кирәк. Үрнәк. Мәсәлән, хәтта гыйбадәттә бит без күршедәге теге сәрхуштан ни алырга тиеш түгел, вообще намаз укымый әле, мен иногда укыйм дип. Юк, син Абу Бәкрләрне куйды, Гомәрләрне куйды, Госманнарны куйды, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Галиләрне куйды, Абу Дарданың гыйбадәтләрен карап, без көчлеләрдән алабыз. Шулы хәтта дөньяда. Мәсәлән, кемдер синең белән бергә бер мәктәптә укыган, әллә ни артык җире юк, ике башы юк, дүрт аягы юк, шаба, тырыша, семьясын карый, авылына ярдәм итә, туганнарына ярдәм итә, тегендә беренче, монда беренче, закатын да бирә. Һәм син карыйсың да, каралы, нәрсә ул булдыра ала, мин булдыра алмыйм менә дип, син аннан үрнәк аласың. Пәйгамбәр әйтте, ике кешегә көнләшү юк диде. Шулаймы? Берсенә Аллаһ ризык бирде, байлык бирде, һәм ул аны Аллаһ юлында бирә диде. Һәм икенчесе, Аллаһ аңа гыйлем бирде, ул үзе дә гамәл кыла, кешеләргә ярдәм итә. Шуңа күрә аларга көнләшү юк диде. Ягъни ул көнләшүгә саналмый. Шуңа күрә аларны күрдең, әйдә мин дә булдырам ди. Шуңа күрә тормышыңны төзегәндә, ниндидер гамәлеңә ябышканда, карага кирәк үзеңне синнән алда булганнарга. Артта булганнарга түгел. Инде шөкер итәргә килгәндә, синдә ризалык булсын өчен, Аллаһ биргән белән, канәгатьлек булсын өчен, әлбәттә карага кирәк синнән начаррак хәлдәге булган кешеләргә. Һәм шуннан да кай вакыт менә тормышыңда ниндидер проблемалар килә, Аллаһтан дуа кылып сорыйсың. Мәсәлән, мин үзем теге хәерче үзен мактарды, мин үземне хурлыйм. Кай вакыт әле түбән камада эшләгәндә шулай ниндидер проблемалар бар. Мәсәлән, эштә зарплата түләй алмыйсың, тегесе, бысы, тагын анда гаиләдә нәрсәдер була. И шулай уйлыйсың да, и Раббым, менә ярдәм ит әле дисең. Шул ук көнне сиңа бер гаилә ишек шакый, мөселман гаиләсе. Алар шулай киреп утыралар бүлмәңә, һәм сөйлиләр үзләренең хәлен. Синнән аларның хәлләре, аларга килгән проблема синекеннән 100 тапкыр күбрәк. Һәм син шушы проблемага килгән, ул бит ниндидер җылы сүз өмет итеп килгән, ниндидер киңәш, дуа кылсын дип килгән, шулай бит инде. Һәм син аңа бер ярты сәгать 40 минут вагаз сөйлисең. Менә Аллаһ ярдәм бирә, Аллаһка тапшырыгыз. Әйдә менә шулай эшлибез. Әйдә без дә ярдәм, әйдә сез дә шулай эшләгез. Аллаһ бирә, әллә нинди авыр вакытлардан Аллаһ Тәгалә чыгу юлын күрсәтә. Шушы Талак сүрәсендәге аятларны китерәсең. Ама яттакиллаһ яҗгал лаху махраҗа. Кем Аллаһка тақвалыгын сакласа, гынахка кирмәсә, Аллаһ аңа чыгу юлын бирә. Аллаһ вәгъдә итте. Әйдәгез эзлибез Аллаһ вәгъдәсен дип, буларны җанландырып, күңелләрен күреп чыгарып җибәрәсең. Булар рәхмәт әйтеп чыгып китәләр. Аннан бер 5 минут уйлап торасың, мин бит бу вагазны үземә сөйләдем, субханалла дип. Шулай бит, син аңлыйсың, синең проблемаң оказывается проблема түгел икән. Мин бит әле абид кахатлык дуа кылган, Раббым минем проблемамны хәл ит әле. Хәл иттеме Аллаһ Тәгалә? Конечно, синең проблемаң бар әле, хәл итерсең. Аллаһ бит, ләкин Аллаһ Тәгалә синнән дә зур проблема, 100 тапкыр зуррак проблеманы күрсәтте дә сиңа, син уйлана. Кара, миндән дә бәхетле кеше юк икән әле дип. Шулай бит инде. Шуңа күрә ул кай вакыт нәрсәңдер сызлый, нәрсәңдер авырта, барасың больницада күрәсең шундый кешеләрне. Һәм әйтәсең, кара, мин бит әле сәламәт икән дисең. Яки мәсәлән, балаң авыртып китә, әлбәттә бит күңелгә рәхәт әйбер түгел, балаң ширли. Барасың врачка, күрәсең больницада шундый авыру балаларны. Әйтәсең, әлхамдулилла, кара әле бу бит чир түгел инде, иншалла моны гына җиңәбез дип Аллаһка шөкер итәсең. Шулай бит инде. Менә шуңа күрә хәтта кайбер хәлифәләр, ул бит менә хикмәт бит инде. Кайбер хәлифәләр үзеннән ерак түгел җирдә яшәткәннәр иң авыр хәлдәге кешеләрне. Беренчедән үзләре ярдәм итеп торган, икенчедән ул беләсезме нәрсә кирәк булган. Мәсәлән, берәү килеп зарлана башласа тормыштан, ул әйтә торган булган, менә хәзер шунда бар, ул сиңа ярдәм итә дигән. Бысы шуңа киткәндә, мине хәлиф сиңа җибәрде, синең исемең шулаймы? Ул син миңа ярдәм итерсең дигән. Әйдә, кер әйдә дигән. Бу моны утырткан дагын үзенең тормышын сөйләгән.
Тегесе, "Алхамдулилла, мин яхшы яшим икән" дип, рәхмәт әйтеп кайтып киткән. Шуңа күрә нәрсә? Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям нәрсә диде? Үзеңнән астарак кешеләргә кара дигән. Үзеңнән өстенрәк шөкер иткәндә, канәгатьлектә шулай кирәк. Чөнки җәмәгать, менә беләсезме? Әлбәттә, Жигулида йөргәндә Тойотада йөрис килә. Шулай бит? Ләкин Мерседеска карап торсаң узаграк, синең Тойотаң Жигулига әйләнә. Шулаймы? Шуңа күрә андый вакытта әзрәк берәрсеннән Жигулин сорап тора кирәк. Бирә әзрәк, 1-2 сәгать йөреп килим әле. Аннан соң Тойота Мерседеска әйләнә. Без шундый, безнең табигатыбыз шундый. Бүтән кеше шундый, хәзрәт тә шундый. Ә сез беләсезме, Мерседеста йөрү шундый авыр? Нигә? Чөнки ул теге вертолетта йөргән шоферына карый. Һәм әйтә, "Кара, мин ди мискин булып йөрим инде шушы 7 миллионлык или 10 миллионлык машинада ди. Мискин булып шушы җирдән йөрим ди. Һәм минем начальник ди, кара ди, әле мин эшлим бит аның күп эшен ди." Аңлыйсызмы? Ә вертолетта йөргәне, наверное, Путинга карый инде, ул самолетта йөри, мин вертолетта йөрим, селкенеп булып торып дип уйлыйдыр. Менә шуңа күрә ул өскә карасаң, ул мәсьәләдә бер кашан да рәхмәт әйтә алмыйсың. Шуңа күрә галимнәр әйткәннәр бит, хәтта Пәйгамбәрнең хәдисе бар, кеше кулындагы әйбердән өметеңез дигән. Бу нәрсә дигән сүз? Карама кеше кулына, үзеңнекенә кара. Үзеңнекенә карасаң, шөкер итәсең, ә кешенекенә кара бирсәң, гел, бу да синнән әйбәтрәк яши. Бу да синнән әйбәтрәк. Моның ие әйбәтрәк. Моның хатыны чибәррәк икән, минекенә карый. Моның акчасы күбрәк икән, моның машинасы икән. Бер кашан да шөкер итмәячәксең. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез нәрсә диде? Үзеңнән түбәннәргә кара. Шуңа хәтта татарда шундый әйтем бар. Ул бит инде хәдистән чыккан. Нәрсә дигәннәр? Өстәгеләргә карап фикер йөрт. Фикерләгәндә өстәгеләргә карап фикер йөрт. Астагыларга карап шөкер ит дигәннәр. Шуңа күрә шөкер иткәндә монда карыйсың. Әлхәмдүлиллә, минеке яхшырак бит әле дисәң. Өстәгеләргә карасаң, инде әлхәмдүлилләх дип үрнәк алып, аларга таба ынтыласың. Бу икенчесе булды. Өченчесе. Туганлык җепләрен яраткан дустым миңа туганлык җепләрен сакларга кушты. Хәтта алар минем белән араларын өссәләр дә диде. Ягъни туганнарым минем белән араларын өссәләр дә, миңа алар белән туганлашып яшәргә кушты ди. Инде гомумән туганлык җепләренә кирсәк, туганлык турында аерым 10 вакыт сөйләргә була. 10 сәгать бер туктамый. Чөнки исламда туганлык мәсьәләсе, туганнар белән бергә яшәү, алар белән яхшы мөгамәләдә, җылы мөнәсәбәттә тору, аларга ярдәм итү, аларның хәл-әхвәлләрен белү, моның турында бик күп сөйләргә була. Хәтта туганыңның хәлен белгән өчен күпме савап сиңа, адым сайын савап, гынахларын кичерелә, бик күп сөйләргә була. Һәм беләбез инде, иң мәшһүр хадис, самый знаменитый хадис инде, һәм ул чыннан да аның эчтәлеге бик зур. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям, ул Бухари, Муслимда килә, нәрсә дигән? Әгәр арагыздан берегез гомере озын булуны, ризыгы киң булуны теләсә ди, кем теләми озын гомер? Кем теләми киң ризык? Берәрегез сорыймы, Раббым хәерче булырга гына ясаң иде. Бүтән кеше сорый, акча сорый, күбрәк сорый, шулай бит. Шуңа күрә нәрсә, арагыздан берегез гомере озын, ризыгы киң булуны теләсә ди, туганлык җепләрен бәйләсен ди. Никадәр син туганнарың белән яхшырак яшәсәң, ризыгың шуның катык бәрәкәтле булачак. Әлбәттә, гомере озын булу. Сиңа Аллаһ Тәгалә 72 ел, 3 ай, 14 көн, 12 сәгать, 16 минут, 51 секунд язган икән, сиңа 1 секундка да арттырмый ул. Шулай бит инде. Арттырмый, ләкин галимнәр әйтәләр, монда бәрәкәт турында сүз бара. Гомерең озын була, син кыска гына гомереңдә дә бик күп файдалы эшләр эшләп кала аласың. Һәм кыямәттә шуңа шатланачаксың. Ризыгың киң булу, ул нәрсә? Синең тапкан малың сиңа бәрәкәт бирәчәк. Аның Аллаһ бәрәкәтен бирә, синең куанышың күрәчәксең. Синең шатлыгың күрәчәксең, рәхәтен тыячаксың. Чөнки кемдер акчасы күп булып та, синнән 100 тапкыр күбрәк булып та бер рәхәтен тыймый. Шулай бит инде. Моннан урлый, моннан талый, аннан үзеннән килеп талап китәләр аны. Я налоговый җибәрә Аллаһ Тәгалә. Налоговый Аллаһ җибәрә бит инде. Чыкмаган акчаларны алдырып тора. Менә шуңа күрә нәрсә, туганлык җепләрен ныгытсын диде. Ләкин монда безгә кызык нәрсәсе?
Васиятның жүмләнең ахыры. Туганнарың, Пәйгамбәрбез нәрсә диде Әбу Зәргә? Туганнарың синең белән арасын үссәләр дә, син алар белән яхшы мөгамәләдә тор диде. Менә бу җиңел түгел. Бу тагын да авыррак. Бүгенге фитнәле, ыгы-зыгылы тормышта байда туганлык җипләре юк. Авыр. Чөнки бүген вакыт юк. Кеше бит бүген туганына йөрми, кибеткә йөри. Менә Казанда кеше Мегада йөри лучше. Туганына барып хәлен белгәнче. Шулай бит инде. Туганлык җипләре җитми. Телефон бар, шалтырат, апаңа шалтырат, абыеңа шалтырат, энеңә шалтырат. Юк, әтиеңә, даже әтиеңә шалтыратмыйлар. Шуңа күрә нәрсә? Туганлык биткән заманда туганлык җипләрен саклау җиңел түгел. Ләкин сиңа ортын куйган, сиңа карата әдәпсез булган, грубый булган, дурфа булган туганнар белән араны саклау тагын да авыр. Пәйгамбәрбез әйтте, менә шундыйны сакла диде. Шулай бит? Шундыйны сакла. Чөнки туганнарның төрлесе була. Ул бит туган, аны бит туганнарны не выбирают, Аллаһ Тәгалә үзе. Шулай бит инде безгә бирә аны. Ярый, дусларны без сайлыйбыз. Бу дус шамаса без аннан китеп, туганыңнан бит китеп булмый. Мәсәлән, балаңнан ваз кечә алмыйсың бит инде син. Урыслар нәрсә диләр әле? Теге с этим крестом до могилы дигән кебек. Ул балаңны ничәсә дә синең, ул синең балаң. Әтиәнең, абыең, синең абыең, синең энең, синең сеңлең. Бер кая куя алмыйсың син. Шуңа күрә туганнар икенче мәсьәлә. Һәм чыннан да, әгәр дә синең туганың әдәпле булса, синең туганың ихтирамлы булса, һәм син туганыңа шалтыратып, ничек хәлләрең әле дигәч, Аллаһка шөкер, үзегез ничек дигәч, гел шалтыратасы килә аңа. Шулаймы? Ә кайбер туганыңа шалтыратсаң, кара әле, мин иртәгә синең килеп хәлеңне беләм әле дисәң, кил әйдә абыем. Әйдә бәлешләрен килүеңә бәлешләрен салган, кунак мунчаларын яккан, аңа гел барасы килә инде. Шулай бит инде. Шуңа күрә бу героизм түгел. Сине кочаклап, бәлеш пешереп каршы алган туганны аның гел барасы килә. Бәлеш ашара килгән сайын. Гел барасы килә. Ә менә кайсы туганың сине кабул итәсе килми. Җөрмәлем дә пешереп ди. Менә шундай әдәпсезләр бар. Син гайбәтеңне сөйләп йөри. Менә шулар белән араны саклау, менә мосы героизм. Хәтта карагыз, Пәйгамбәрбезнең хатыны Гайша, Әбу Бәкрнең кызы бит инде. Аның турында гайбәт тараткач, ул гайбәткә бик күп кеше ярә. Ул бик зур фитнә була. Һәм шуларның арасында була Мистах дигән бер кеше. Кем ул Мистах? Әбу Бәкрнең бер ниндидер дядясы. Ул мискин була. Ул фақир була. Әбу Бәкр аңа кил ярдәм итеп тора. Һәм Әбу Бәкргә килеп, шушы авыр хәбәрне әйтәләр. Карале, синең теге ярдәм итеп торган абыең Мистах та шул гайбәтне сөйләп йөри ди. Кызың турында ди. Әбу Бәкрнең шул хәтле күңеле төшә. Шул кадәр күңеле төшә. Ул бит аңа ничә еллар абыем дип, аңа ярдәм итеп торган, семьясын карашкан, аңа, ягъни аның күңелен күргән, һәм ул да шундый гайбәткә йөргән. Шуннан соң Әбу Бәкр әйтә, гомерем булса мин аңа ярдәм итмим дип әйтәне. Шу хәтле үпкәли. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә Коръәндә аят иңдерә. Әбу Бәкргә җавап итеп аят иңдерә, һәм нәрсә ди? Аллаһ Тәгаләнең ди, мин хәзер генә әйтә алмыйм кайсы аят икәнен. Аллаһ Тәгаләнең ди сезне кичерүен теләсәгез ди. Ягъни кичерегез ди, чөнки Аллаһ та сезне кичерүен телисез бит ди. Мәсәлән, без дә бит гынахлар кылабыз, Аллаһ безне гафу итә. Шулаймы? Шуңа күрә Әбу Бәкр бу аят иңгәч, Субханалла, Аллаһ миңа бит җавап бирде ди. Һәм абыйсын гафу итеп аңа ярдәм итә башлый. Шуңа күрә моның турында күп хәдисләр бар, ләкин менә бер генә хәдис китерәм. Бу Табарани риваятында килә. Юк, монсы түгел. Бухари риваятында килә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям нәрсә дигән? Җавап йөзеннән генә туганлыкны саклаган кеше чын туган була алмый ди. Җавап йөзе ничек ул җавап? Менә ул да сиңа яхшы. Син дә аңа яхшы. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Ул сиңа яхшы, кулаш җәеп каршы ала, сиңа изгелек кыла, андый туган белән гел туганлашасы килә, гел аралашасы килә. Ул әйтә, без шундый рәхәт яшибез ди. Соң ул әйбәт булгач, син дә әйбәт инде. Шулай бит. Ләкин Пәйгамбәр әйтә, бу туганлык түгел әле ди.
Менә аны ди туганнары ташласалар ди, шулай да ул аларны ташламаган кеше ди, менә бу чын туганлык җепләрен саклаучы булыр ди. Шуңа күрә кемдер сиңа хәлеңне дә белми. Син авырып яттың, белмәде дә синең туганың. Син терелдең дә шул туганыңның хәлен белергә киттең. Яки син беләсең, ул синең гайбәтеңне сөйли, ул сиңа көнләшә, шуңа карамастан синең артыңда сүз сөйли. Шуңа күрә карамастан син анда күчтәнәшеңне алдың, тегесен алдың, бардың. Аллаһ ризалыгы өчен. Аллаһ ризалыгы өчен барып күңелен күреп кайттың. Менә бу чын туганлык диде Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям. Бу Бухари риваятында хадис. Шуңа күрә Әбу Зәргә дә нәрсә дип әйтте? Туганларың синең белән араңны сөйләр дә туганлык җепләрен сакла диде. Менә бу чын туганлык, һәм моның савабы күпкә күбрәк, җәмәгать. Әдәпсез туганыңның барып әдәпсезлегенә түзеп, аның күңелен күреп кайту, күңелен күрә алмасаң да сәбәбен кылу, моның савабы күбрәк, сине кулаш җәеп каршы алган туганыңа карый. Менә шуңа күрә бу булды 3нче васият. 4нче васият. Пәйгамбәрбез миңа бер кемнән дә бер нәрсә сорама дип әйтте ди. Монда инде җәмәгать Аллаһның дине һәр вакыт каршы булды нәрсәдән соранудан, тиләнчелектән, хәерчелектән. Шуңа күрә Аллаһның дине безне өйрәтә хезмәт итәргә, кәсепле булырга, һөнәрле булырга, үз көнеңне, үз тормышыңны өйрәнергә, үзеңә күрергә. Һәм кешеләрдән тиләнү, кешеләрдән сорану, хәер сорану, әлбәттә ул инде хәер сорашу ул иң түбән, иң хурлыклы эшләрдән санала. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям хәтта сахабаларыннан бәягат алганда, алар аңа бәягат бирделәр бит инде, иманда, тақвалыкта, тугрылыкта. Пәйгамбәрбездән сорадылар. Без дә 8-9 кеше идек ди. Моны бер сахаба безгә әйтә, җиткерә. 8-9 кеше идек ди. Пәйгамбәрбез әйтте, сез миңа бәягат кыласызмы дип әйтте ди. Нәрсәдә бәягат кылык дип сорадык ди. Шуннан соң әйтте ди, 5 вакыт намазыгызны сакларга, шуны сакларга ди, һәм әйтте, бер качан, бер кемнән бер нәрсә сорамаска ди. Кешедән әйбер сорамагыз дип әйтте ди. Шуннан без аңа бәягат бирдек ди. Һәм менә шушы хадисне риваят кылган сахаби әйтә, Аллаһның илчесенең сахабалары ди, шул кадәр ди курыктылар сорарга ди. Хәтта атта, дөядә барганда, камчы бар бит инде, кичкенә камчы. Төшеп китсә ди, хәбитне сиңа оттан төшергә кирәк дөядән, шулаймы? Аны алырга кирәк, кире атыңа менергә кирәк, шулай бит? Иң җиңел нәрсә кемгәдер әйтәсең, кара алып бир әле. Шулай бит инде. Менә шул камчыны да бер кемгә сорамадылар ди. Үзләре төшеп алалар иде. Ягъни мустақил булыр өчен, кешедән сорашмас өчен ди. Һәм чыннан да җәмәгать исламда фақирлектә булмаган хәлдә фақир булып сорану ул гынах санала. Ул гынах санала. Әгәр дә синең соранырга хаҗатың төшмәгән икән, синең яшәргә, ашарыңа мөмкинлегең бар икән, хезмәт итәргә, эшләргә мөмкинлегең бар икән, хәер сорашырга ярамый исламда. Хәер алырга ярыймы, ярамый, мансы икенче мәсьәлә. Мәсәлән, кемдер сиңа китереп бирә икән акча, менә кардәшем, менә бирәсең килә әле сиңа дип, без әйтә алмыйбыз. Мәсәлән, безгә харам алырга, без пәйгамбәр түгел, пәйгамбәргә харам булды. Закат алырга ярамый, закат. Әмма мәсәлән, кемдер килеп, менә күчтәнәш дип бирә икән, мансы икенче мәсьәлә. Сорарга, соранырга ярамый, теләнергә ярамый. Һәм бу хакта бик күп хадислар бар. Һәм шул хадисләрдән берсен китерәсем килә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям вакытында Кабиса дигән, Ибн Мухарик Ал-Хилали дигән бер сахаби була. Ул сахаба бик каты әҗәткә керә. Ни өчен? Ике кабилә арасында ниндидер фитнә була, кемдер кемнедер үтерә, без беләбез бит инде ничә дия түләргә кирәк, шулаймы? Һәм шул штрафларны түләр өчен ул үз өстенә ала күпмедер өлеш. Ягъни шул кабиләсендәге кешене спасать итеп инде, короче, бу әҗәткә керә кыскасы. Бик каты әҗәткә керә. Һәм моның чыннан да бу мохтаҗлыкка төшә. Бу китап Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям яны. Һәм килә дә әйтә, я Расулаллаһ ди, мин ди бик каты әҗәткә кирдем ди. Түләргә хәлем юк ди. Син миңа ярдәм ит ал ди. Бөтен кеше закатны кемгә китерә? Пәйгамбәрбезгә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, минем ди хәзер сиңа бирерлек берәйберем дә юк ди. Ләкин син менә монда яшәп тор ди. Берничә көн яшә ди. Миңа ди
алып килгәч, нәрсәдер, мин сиңа бирәмен. Һәм Кабиса пәйгамбәребездән ерак түгел яши. Күпмедер вакыттан соң алып киләләр мал. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям аны чакыра. Һәм әйтә: Кабиса ди, син миңа килгән сорау белән ди, рөхсәт ителә 3 көнә халәттә ди. Только в 3 положениях ди, сорап килергә ярый ди. 3 көнә халәттә ди. Һәм пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә ди, беренчесе ди, ул үз өстенә ниндидер бурыч алды ди. Һәм ул шушы бурычын түли алмый ди. Һәм шул вакытта ул сорый ала ди. Менә как раз бу кемгә кагыла? Кабисәгә. Анда бит инде 30 гына дияне үз өстенә алса да, яра 30 дияне мин үз өстенә алам дисә дә, аны бит 30 дияне түләргә кирәк, шулай бит инде. Шуңа күрә бу беренчесе диде, әҗәтен түләгәнче ул ярый ди сорага. Әҗәтен түләп бетергәч тә ул нишли бу категориядән чыга. Шуңа күрә әҗәтле кешегә закат та бирергә була. Мәсәлән, кеше әҗәткә шумган, түли алмый, авыр, аңа хәтта закат бирергә була. Шулай бит ул закатка туры килә. Мохтаҗга әҗәтен түләгәч бетә, ул чыкты теге категорияда. Шулай бит. Аннары соң ул туктарга тиешти, әҗәтен түләгәч тә пәйгамбәрбез әйтте, ул туктарга тиешти. Сорага ярамый ди. Икенчесе ди, кешегә ниндидер бәла килде ди. Мәсәлән, өе янды, бер нәрсәсез калды. Була аламы? Була ала. Мәсәлән, аварияга очрады. Баласы авыртты, мәсәлән, баласына анда, белмим, 5 миллионлык операция кирәк. Кичә генә закат биреп йөри иде, бай булып. Бүген шундый хәлгә төшәламы кеше? Төшәла. Яки мәсәлән, бүген ул сәүдәгәр, бүген ул закат бирә нитә, иртәгә шундай әйбер килеп чыкты, илдә нәрсәдер булды, ул бүтән сәүдәсен югалтты, бүтән акчасын югалтты. Мәсәлән, булган акчаларын поставщикларга бирде дә, бер нәрсәсез калды. Бу була аламы? Була ала. Менә шушы хәлдән чыкканчы ул сорый ала диде икенчесе. Ягъни аның башына бәла килде, шушы бәладән кытылганчы ул сорый ала, кытылгач та туктасын диде. Кытылгач та аңа сорарга ярамый диде. Өченчесе ди, кеше фәкыйрлеккә төште ди. Ягъни фәкыйр, мискин ди. Ләкин ди, бу фәкыйрның фәкыйрлеген ди, аның кабиләсеннән ди, акыллы ди, ышанычлы 3 кеше әйтергә тиеш ди. 3 кеше әйтергә тиеш ди. Нәрсә дип ди? Менә бу фәкыйрлеккә кирде. Бу фәкыйр дип 3 кеше расларга тиеш ди, подтверждать итәргә тиеш ди. Балай гына үзе генә килде дә, мин фәкыйр, миңа бирегез түгел. Кем синең авылыңда? Кем синең авылыңда? Бәлки имамың бардыр, бәлки хәзрәтең бардыр, бәлки ышанычлы аксакал бабайлар бардыр. Шул бабайлардан 3 кеше әйтә икән, әйе, бу чыннан да фәкыйр, моның хәле бик авыр, без беләбез, ничек яши ул, нәрсә ашый ул, нәрсә кия ул. 3 кеше әйтә икән, нәрсә ди? Аңа рөхсәт ителә ди. Рөхсәт ителә ди, ләкин шушы тормышның хаҗатын үтәр өчен генә ди, аннан соң артыгын сорага ярамый ди. Инде нигезсез сораулар ди. Ягъни менә бу сәбәпләрдә әйтелмәгән сораулар ди, алар тыелган ди. Һәм алар белән аларны алып үзеңә куллану да ярамый дип әйтә. Бу Имам Муслим җыентыгында килә. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә диде? Кыямәт көнендә килер кеше ди. Аның битләре менә булай йыртылган булыр ди. Менә бу тиреләре асылынып торыр ди. Бит ул нинди агза? Иң хөрмәтле агза. Шулаймы? Кешенең бите, маңгайы, бите санала самый уважаемый орган тела ди. Ни өчен аның битләре йыртылган була? Димәк, бу ниндидер түбән эш эшләгән, ниндидер низкий эш эшләгән. Һәм кешеләр әйтерләр ди, бу хадис пәйгамбәребезнең. Бу кем бу? Нигә шул хатлыганың йөзе йыртылган ди? Ул ди, мохтаҗ булмаган килеш хәер сорашып биргән ди. Ягъни аның хәер сорашуы кәсепкә әйләнгән. Сәламәтлеге бар, кеше бар, тырышса эшли дә ала, тырышса акчасын да таба ала. Яки бөтен акчасы бар, хәер сорашып йөри, аның битләре йыртылган булыр ди. Шуңа күрә нәрсә? Бик күп хадислар китерә. Хатта тагын бер генә хадисне китерәм дә, бу темадан китәбез. Алдагылары нирәк, кыскарак була инде иншалла. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям хатта нәрсә диде? Ядул улия
хайрун мин яди суфля дейді. Үстегі қол астағысынан хайырлырақ дейді. Үстегі қол нендей қол ол? Бире. Ғадатта кіші бире бітін. Шуа бит. Үстен бирелер ғадатта. Сұрилар қоян? Ғадатта остан. Шуа бітін. Шуа көре не деп келе бит? ذا مطربة деп келе. Яғни ау мискинан ذا مقربة. Неше келе? Хазіретлер, ау мискинан ذا مطربة. Яғни не дейді? Обладатель ذا مطربة туфраққа шумған дейді. Туфраққа батқан дейді. Шуа көре мискін ол жерде. Шуа бітінде. Ол тузаннанған бұла. Ол мискін бұла. Байт тұрып бітінде. Бірелі меңа не деп келме бітінде. Қолыны өптіріге келсеген айында. О бітінде сұрай бұлай. Шуа көре Аллах Тағала қойсы хайырлырақ дейді. Сұраушы ма, беруші ма? Берушісі хайырлырақ. Шуа көре ислам үйреті бірге. Берір үшін ішлерге керек. Берір үшін ұқырға керек. Берір үшін мишбашында ятып закат төлеу бек ауыр. Аның үшін білмейм бек не болара керегін. Шуа көре кіші тұрышырға тиеш, баласын үйретірге тиеш. Балам хайыршы болып түгіл, беруші болып сен өсірге тиеш дейді. Шуа көре бұл бек мұхимай бір. Хатта кім? Бір сахаби, Сағат ибн Аби Ваққас мы кім? Пейғамбарымызға келді. Я Расулалла, көп мақшам бар дейді. Бүтінісін берем Аллах юлына дейді. Пейғамбар саллаллаху балаларыңны хайыршылықта қалдырма дейді. Алайса яртысын берем. Жоқ, яртысы да көп дейді. Алайса үштен бір үлішін жете дейді. Алса да көп әлі дейді. Шуңа көре кіші өлгенде малының үштен бір үлішінгіне садақа айтала. Байлығының. Қалғаны кімге қала? Қалғаны балаларына қала. Алып балалары даже сұрап тұрмасалар да бұла. Бұл балаларына қожыр. Все. Бұл закон. Ниса сүресінде Аллах Тағаланы айтқан. Шуңа көре алар варистер, наследниклары қала. Ол 30%-ыңына, 3-тен 1/3-іңіне бере ала. Қалғанын немейді право береге. Шуңа көре Пейғамбар нәрсе дейді? Балаңны хайыршылықта қалдырма дейді. Лучше ақшада қалдыр, малда қалдыр дейді. Шуңа көре ол айбірді бек мұхим кішілерден сұранмас, тіленмес үшін. Бешіншісі, һәм алтыншысы бірге айтам, чөнки мәгънәләре бір. Пейғамбарымыз нәрсе дейді? Ашы болса да дұрысын айт дейді. Ашы болса да хақиқат дұрысын айт дейді. Әлбәттә инде моның турында шулай ук сөйләргә була, әйткәннәр бит, халыкта әйтем бар, дөресен әйткән туганна ярамаган ди, шулай бит инде. Ләкин әгәр дә мөселман кешесенә чыннан да дөресен әйтергә кирәк икән, ул әйтергә тиеш дөресен. Ашы булса да. Ашы булса да әйтергә тиеш. Якын кешесе өчен булса да. Бәлки якын кешесенә каршы булса да, ул дөресен әйтергә тиеш. Чөнки мөселман бигрәк тә шаһадәтү зур, ялган шаһадәт, мәсәлән, судта туганымны яклыйм дип, мәсәлән, ниндидер кемнедер яклыйм дип, танышымны яклыйм дип. Әгәр дә син беләсең икән, мәсәлән, хәтта бер мөселман бер кафир белән бәрелешкән. Син беләсең, монда гаделлек кафирдә, мөселманда түгел. Син мөселманны якларга тиеш түгел. Син кафирны якларга тиеш. Ни өчен? Чөнки ул дөрес ул алдамый, мисал ди. Мөмкин алай даган. Шуңа күрә син гаделлекне якларга тиеш. Мөселман өчен дип кенә син аны яшерә алмыйсың. Аның гынахасын яшерә алмыйсың син, шулай бит инде. Шуңа күрә шаһадәтү зур, ялган свидетельство бирү, Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям ул иң зур гынахлардан диде. Шаһадәтү зур, шаһадәтү зур, шаһадәтү зур ди. Ялган шаһадәт дип гынах дигәч халак итә торган Пәйгамбәр кабатлап торды. Шуңа күрә ул бик куркыныч әйбер, ашы булса да дөресен әйтте. Һәм алтынчысы, алар якын инде, Аллаһның динен тотканда сине яманлаучыдан курыкма диде. Сине яманлаучыдан курыкма диде. Һәм моңа инде Мәйдә сүрәсе 54-нче аятта да китерергә була. Аның как раз шул хакта бара. Әлбәттә, Аллаһ Тәгаләнең динен тотканда җәмәгать төрле сүзләр ишетергә туры килә. Халыктан, кешеләрдән, бигрәк тә аңламый торган, динне аңлый алмый торган, диннән ерак булган, имансызлыкта булган, күфрлектә булган кешеләрдән бик күп сүзләр ишетергә, бигрәк тә наданнардан, хәтта надан мөселманнардан бик күп сүзләр ишетергә туры килә. Һәм бөтенесе дә мактамый. Шулай бит инде. Шуңа күрә хатын-кызларны җаһилләр яулык сәбәпле битәрләргә мөмкиннәр. Әле ул хәзер, әлхәмдүлиллә, ул әйбер күпкә җиңеләйде. Татарстанда. Бүген мәсәлән, Россиядә 80-нән артык регион бар. Бик күп регионнарда бар мөселманнар, мөслимәләр, алар өчен яулык бәйләп урамга чыгу, ул җихад. Ул җихад. Мәсәлән, миңа шалтыраталар Төмән өлкәсендә Ялатауыр дигәнме шәһәр бар инде. Кичкенә генә бер шәһәр инде ул. 7-нче класс кызы
Менде яулық бәйләп, 80-нен үстәйін даның, Ражиға апа, әбисі. Әбисі елы-елы сөйлейін. Мына қызым 7-ші класста келе мәктепке, мәктеп ишік түбінен кіртмейлер. Преступница келген. Шо бетін? Мына шо бетін? Как будто наркоман келген. Аның ярты мәктебі наркомандыр әлі. Ансын Аллах қана білейін. Келген қыз ишік түбінде яулығын салады. Кіріп кете күні бой мәктепте, дәрістен шығады, шындық яулығын кияды. Хам қайтып кете яулық біләнді. Мына ол бетінде кіші өзінің динін тұтқан үшін кішіден жинаятчы ясылар, преступник ясылар. Якобы бұл бала біздің балаларымыз янда өрмәсін, оларны бұза. Бұл бетінде уақшилік бетінде бұл. Шоя бетінде йыртқышлық бетінде бұл. Хам ол көп регионларда. Мүслимәләр іштен кетелер, түрлі офислардан кетелер, чүнки нәрсә яулық саласылары келмей. Ол яры 7-ші класс, аңа бит тизден салырға да ярамай, 7-ші класстан неше яш болайын. Шуңа күрә ол бик зур нәрсә. Мәйтәм, қызың алда көш бізге. Мәйтәм, кел, біз сен квартирасына мәйтәм, біз сен өзіміз қарайбыз мәйтәм. Әбек айттым енді. Әниләре біле сөйләштем мәйтәм, біз аны мұсылман мәктәбіне кіртәбіз. Ол проблема түгі бит, алхамдулилlah. Шуңа күрә ол қызны яқларға керек. Ол Пәйғамбар саллаллаху алейхи ва саллям нәрсә диде? Аллаһның динін тұтқанда сені яманлаушылардан қорықма дейді. Қорықма дейді. Хам ирлер, мәсәлән, мен білем көпме егетләрне битәрлиләр, анда сақал сәбәпле. Яки анда намаз оқу сәбәпле. Алхамдулилlah, бізде жеңілірек, бүтіне жеңіл болмаса да. Шуа битіне. Әмма ләкин көп жерде ол проблема. Көп жерде проблема. Хам мында енді мына бұл сүз көтеру, аларны сабыр ету бу әйберләргә, ашуға бирелмәү, алар әдәпсез икән, син әдәпсезгә әйләнмәү, моның өчен сабырлык кирәк, әлбәттә. Һәм беләбез, Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва саллям нинди генә сүз ишетмәде Аллаһ юлында. Сахабалар нинди генә сүз ишетмәделәр. Галимнәр нинди генә сүзләр ишетмәделәр. Шуа бит инде. Наданнардан. Шуңа күрә һәм монда инде хадис китергә була, Абу Сагид аль-Худри тапшыра, Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва саллям нәрсә дигән? Бу Имам Ахмад та килә. Әгәр хаклыкны белсәгез ди, яки шушы хаклыкның шаһиде булсагыз ди, күрсәгез, хаклыкны нәрсәнедер? Нәрсә ди? Сезнең кешеләрдән куркуыгыз ди, һәм ул хакны әйтү, сезнең кешеләрдән куркуыгыз ул хакны әйтүдән сезне туктатмасын ди. Туктатмасын ди. Чөнки хаклыкны әйтү ди, яки Аллаһы Тәгаләне оныткан кешегә искә төшерү ди, синең әҗәлеңне якынайтмас, сиңа язылган ризыкны ярак айтмас ди. Ягъни сиңа үләргә язган икән, бар үләсең. Шуа бит инде. Һәм сиңа ул ризык язылган икән, ул барыбер сиңа килә. Шуңа күрә нәрсә диде? Сезне бу әйбер сезне куркытмасын диде. Менә шуңа күрә без беләбез, зур галимнәр битәрләнделәр. Зур галимнәр күпме сынаулар үттеләр. Үзебезнең хәтта татар галимнәрен карасаң, Мәрҗани нәрсә генә ишетмәде. Мәрҗанине ничә 3 тапкыр эштән кудылармы? Мәрҗани заманында татарның Мәрҗани дәрәҗәсендә юк иде. Андый бүтән галиме юк иде татарның. Ул кояш иде. Әле хәзер дә без аны кояш дибез. Нинең татар мөселман дөньясының кояшы иде. Аның кебек галим, аның кебек ни дәрәҗәдә юк иде. Фикерләүче. Ләкин шул ук Мәрҗанине байларга шамады, кемгәдер дөресен әйткән өчен ничә тапкыр сним айттылар. Шул ук заманда нәзарәттән күпме сүз ишетте, мөфтияттән күпме сүз ишетте. Күпме битәрләделәр. Шул ук алыгыз Риза Фахриддиннан аннан соң бит инде жандармнар килеп, ниләр килеп, аннан соң 17нче елдан соң власть үзгәреп, шуа бит, ул бит ниндидер алардан дошман ясадылар, ниндидер алардан халык дошманы ясап, аларны мыскыл итеп, аларның үйләрендәге обысклар ясап, нитеп, бу бит инде ул гади мөселманнар түгел, алар зур галимнәр иде, алар зур имамнар иде, шуа бит инде. Бу бит инде менә бүген, мәсәлән, мин базарга керергә куркам. Ни өчен? Чөнки анда таджиклар, үзбәкләр күрсәләр, берсе апельсин кыстыра башлый, берсе мандарин, татарлар андый түгел. Татарлар әйтергән, теге хәзрәт бур, ана йөри күрәсезме дип әйтергән может. Таджиклар андый түгел. Алар сиңа кыстыра, мин шуңа күрә куркам базарга барырга. Әйбер ала башласаң, о хәзрәт, давай сиңа скидка әйтәм. Кирәкми миңа скидка акчам бар минем әйтәм. Юк, белә, шуңа күрә мин куркам да аларга барырга. Риза Фахриддинга кибеттә ипи бирмәгәннәр. Муфти всея Руси. Бер муфти булган.
И уйлап карагыз, кибеттә сатучы, какой-то бір сатучы. Нинди галим түгел бит инде ул. Сүздә юк, хезмәт иткән, мин сатучыны мыскыл итмим, ләкин ул әйткәндә, бу дошман, маңа ипи бирмибез дигәннәр. Һәм ул нәрсә дип яза үзе. Кибетнең артына чыгып, 3-4 мәртәбә кыйммәткә спекулянтлардан ипи алайым ди, семьямны карарга ди. Мәсәлән, монда ипи әйтик кибеттә 100 сум торса, ул 300-гә, 400-гә алган. Ул бит инде мыскыл иткәннәр, шулай бит инде. Менә Аллаһ юлындан китмәгән бит берсе дә, әлхәмдүлиллаһ. Шуңа күрә сынауларны үткәннәр. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм инде нәрсә дигән, синең хаклыкны әйтүең, Аллаһны искә төшерүең әҗәлеңне якынайтмас, ризыгыңны ярагайтмас дигән. Бу Имам Ахмад риваятендә. Һәм соңгысы, 7-нчесе. 7-нчесе Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән. Күбрәк, ешрак. Әйт шушы сүзләрне дигән. Ла хаула ва ла куввата илля билләһ дигән. Чөнки бу сүз дигән Аллаһның гарышы астыннан чыккан хазина дигән. Хазина байлык дигән сүз, шулаймы? Бу каян чыккан? Гарыш астыннан чыккан байлык бу дигән. Ла хаула ва ла куввата илля билләһ дигән сүзне әйт дигән. Нәрсә дигәнне аңлата? Ла хаула ва ла куввата илля билләһ. Әгәр дә дуа китапларын карасаң, Аллаһ Тәгаләдән башка көч-куат юк дигән дип тәрҗемә итәләр. Нет силы и мощи, кроме как у Аллаһ. Бер яктан дөрес, икенче яктан бу сүз аның асыл мәгънәсен биреп бетерми. Ла хаула ва ла куввата илля билләһ дигән сүзнең мәгънәсе зуррак. Сүзен сүзгә тәрҗемә итсәк, ла хаула, ла юк дигән сүз, ла илаһа иллаллаһ. Юк илаһ мәгәр Аллаһ. Шулай бит инде. Ла хаула, юк хаул, ва ла кува, һәм юк куат илля билләһ. Илля мәгәр Аллаһ Тәгаләдән башка гына. Куат, Аллаһтан башка куат юк, бу аңлашыла. Ләкин нәрсә ул хаул? Хаул ул хәл сүзеннән алынган. Хәл. Кайфа халука диләр. Хәл татар сүзе бит, шулай бит инде. Татарда да бар хәл. Ничек хәлең? Хәл. Состояние ничек? Как у тебя состояние? Хәл дигән сүз. Хәләтең ничек? Хаул ул мәхлукның, творениенең хәләте. Менә ул бер хәләттә тора. Һәм ла хаула ва ла куввата илля билләһ дигән сүз бер генә бер әйбер дә үзенең хәлен үзгәртә алмый. Илля мәгәр Аллаһ Тәгаләнең көченнән һәм кудрәтеннән башка ди. Бу нәрсә дигән сүз? Мәсәлән, имансыз иманлыга әйләнә алмый. Кемнән башка? Аллаһның көченнән башка. Авыру сәламәткә әйләнә алмый. Аллаһның кудрәтеннән башка. Мәйет терелә алмый, тере мәеткә әйләнә алмый. Менә монда торган стакан ул өстәлнең менә бу башына күчә алмый. Нәрсә кемнән башка? Аллаһ Тәгаләнең кудрәтеннән башка. Димәк, аны күчергән Йосыф та ул үзенең баш миенә сигнал биреп, ул безнең кулыбызга килеп, хәзер инде киреп китмик физиологиягә. Димәк, мин кулымны селкетә алмыйм. Минем бармакларым үз халәтеннән күчә алмый Аллаһ Тәгаләдән башка. Минем баш миемә сигнал килә алмый, минем башым уйлый алмый Аллаһ Тәгалә. Нейроннар селкенә алмый Аллаһтан башка. Бер молекула үз урыныннан бер халәттән икенче халәткә күчә алмый Аллаһ Тәгаләдән башка. Шуңа күрә һәрбер әйбер Аллаһ кулында. Табигать, һава торышы үзгәрә алмый бер әйбер. Бер нинди физик матдәләр бер нәрсә эшли алмыйлар Аллаһ Тәгаләдән башка. Һәрбер әйбер, һавадагы һәрбер тибрәнү, һәрбер молекула, атомның күчүе кем кулында? Аллаһ Тәгалә кулында. Аллаһтан башка бер нәрсә эшли алмый. Ризык монда кирип эшкәртелә алмый Аллаһтан башка. Үпкән һава сулый алмый, һәм ул һава кирә алмый Аллаһтан башка. Ул һава кергәннән соң синең үпкән клеткаларың аның кислородын алып туклана алмый Аллаһ Тәгаләдән башка. Менә һәрбер хәрәкәт, һәрбер үзгәреш нидән? Ниндидер макромирлардан башлап, галактика, планеталардан, йолдызлардан башлап, менә шушы һәрбер матдәдәге нәрсә молекула атомга кадәр берәйбер дә күчә алмый, хәрәкәтләнә алмый Аллаһтан башка. Ла хаула ва ла куввата илля билләһ, шуны аңлата. Шуңа күрә
Ни өчен без, мәсәлән, кайчан бу дуганы уку сөннәттә килә? Нинди очракларда? Ничек? Авырлык килгәч, ләкин беләсезме, аны мин бу әйберне карап утырган бар, галимнәрнең авырлык килгәч, ла хаула ва ла куввата илля биллах дигәнне галимнәр күбрәк әйтәләр, бәлә килгәнчә әйтергә кирәк моны диләр. Килгәч түгел. Килгәнчә әйтергә кирәк, Аллаһның ярдәме булсын өчен ди. Шуңа күрә бар улай бер, ләкин все-таки галимнәр әйтәләр, моны алдан әйтергә кирәк диләр, ахырдан әйтмәс өчен. Менә шуңа күрә сүздә юк, бу бик күп бәләнедән котылуга сәбәп була дигән нәрсә бар. Тагын. Көн сайын. Азан, мәсәлән. Яхшы мисал. Җәзакаллаһу хайр. Азанның кайсы өлешендә әйтелә? Хайя галәс-салахта. Сөннәт буенча муазин азан әйткәндә азанны кабатлау килә. Шулаймы? Муазин Аллаһу акбар дигәч, син Аллаһу акбар. Ашһаду ла илаха илляллаһ, ашһаду ла илаха илляллаһ. Кайчан әйтелә ла хаула ва ла куввата? Хайя галәс-салах һәм хайя галәл-фалах дигәндә. Моның мәгънәсе ничек? Муазин әйтә, хайя алас-салах. Әйдәгез, эй, халык, намазга. Без нәрсә дибез? Ла хаула ва ла куввата илля биллах. Аллаһы Тәгалә теләсә, Аллаһы Тәгалә ана ул сбор молекул аларга тауфик салып, күңелләренә иман салып, мөмкинлек тудырып, аякларына тургызып, бастырып, башмакларын кидертеп, мөмкинлек чыгарып, авырса килмәскә может, шулай бит. Китерә икән, килә. Шуңа күрә нәрсә дибез? Хайя галәс-салах дигән. Ла хаула ва ла куввата илля биллах. Аллаһы Тәгалә теләсә килә. Хайя галәл-фалах нәрсәне аңлата? Нигә ла хаула ва ла куввата илля биллах? Хайя галәл-фалах котылуга. Намазга килсәң, котыласың. Нәрсәдән? Бәлә казадан котыласың. Котыласың Аллаһның ачуыннан, Аллаһның газабыннан, җәһәннәмнән котыласың. Ләкин ансы да кемнән тора? Ансы да Аллаһтан тора. Шуңа күрә муазин хайя галәл-фалах дигәч, без әйтәбез: ла хаула ва ла куввата илля биллах. Аллаһы Тәгалә теләсә килә. Аллаһтан башка һичбер көч, һичбер куәт юк дибез. Менә шуңа күрә сөннәттә шулай килә. Тагын өйдән чыкканда. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи нәрсә диде? Өйдән чыкканда берничә дуга килә, ләкин шуларның берсе бисмиллаһи тәвәккәлту алаллаһи. Аллаһ исеме белән, әйдәгез хәр тәрҗемәсен табыйк әле. Ни өчен ул сүзне әйтәсен аңлыйбыз. Аллаһ исеме белән тәвәккәлту алаллаһ. Мин Аллаһка тапшырдым. Тапшырдың нәрсәне? Өеңне, хатыныңны, балаңны, теге сервантта китап арасына кыстырган акчаңны, бүтүнесе Аллаһ кулында. Шулаймы? Аллаһка тапшырдың һәм Аллаһка тапшырдың алдыңны. Шулаймы? Юлыңны, тормышыңны, кәсебеңне, бүтүн әйберне. Бисмиллаһи, Аллаһ исеме белән. Тәвәккәлту алаллаһи, Аллаһка тапшырдың. Ни өчен Аллаһка тапшырдың? Менә дуганың ахыры. Чөнки ла хаула ва ла куввата илля биллах. Чөнки Аллаһтан башка бер әйбер үз урыныннан, үз халәтеннән, бер халәттән икенче халәткә, бер урыннан икенче урынга бер нәрсәдә күчә алмый, бер нәрсәдә үзгәрә алмый. Шуңа күрә Аллаһы Тәгалә бурдаган Аллаһның әмере белән керә. Шулаймы? Янгын да Аллаһның әмере белән чыга. Ваннадагы гибки шлангы үзелеп, астагы ике катны да Аллаһның әмере белән бастыра суга. Шулаймы? Бүтән нәрсә Аллаһның әмере. Электрда замыкание булып, янгын чыга Аллаһның әмере. Шуңа күрә син нишлисең? Бисмиллаһи тәвәккәлту алаллаһи. Бүтән нәрсәне Аллаһка тапшырдым. Чөнки ла хаула ва ла куввата илля биллах. Менә моны аңлап әйтергә кирәк. Аңламасаң, ул зикрләрнең аның мәгънәсе калмый җәмәгать. Дуганың, зикрнең бик әһәмиятле нәрсә әйткәнеңне белеп әйтүең, аңлап әйтүең. Һава тибрәтеп кенә. Ул бит ниндидер волшебный сүз түгел. Ул бит сихерчеләрнең сүзе түгел. Әпсен типсе түгел бит ул дуга. Ул бит аның мәгънәсе бар. Аның ул сүзнең нигезе бар. Менә шуңа күрә менә бу ла хаула ва ла куввата илля биллах дип әйткәндә азаннан соң монда
Мәсәлән, менә хәтта ул хадисне калсак, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте бит инде, кем өеннән чыкканда әйтә икән, бисмиллаһи тәвәккәлту галаллаһи ла хаула ва ла куввата илля биллаһи дип, шайтаннар әйтер ди. Без бу бәндә белән нәрсә эшлик микәнсең дип ди. Чөнки бу ди сакланды, бу хидаяттан барды ди, без аны бер нәрсә эшләтә алмыйбыз ди. Ягъни ул кирде кемнең көч астына? Ла хаула ва ла куввата илля билlah. Аллаһ Тәгаләнең көч астына кирде. Все, шайтаннар аны аздыра да алмыйлар, аны ала да алмыйлар, чөнки ул сакланган булып тора инде. Менә шуңа күрә кеше бер хәлдән кешедәген кешегә дә кагыла, бер хәлдән икенче хәлгә чыгу. Мәсәлән, факирлектән мохтаҗлыктан байлыкка чыгу, анда күңел чөнкелегеннән күтәренке күңелгә чыгу, авырудан сәламәтлеккә чыгу, имансызлыктан иманга чыгу, наданлыктан гыйлемгә чыгу, булар бөтенесе дә Аллаһ Тәгаләнең. Шуңа күрә ла хаула ва ла куввата илля биллаһи. Менә бу булды сөекле пәйгамбәребезнең Әбу Зәр әл-Гыйфаригә әйткән 7 васияте. Шуңа күрә мискиннәрне яратырга һәм аларга якын булырга, хәле синекеннән түбән булганнарга карарга, синекеннән яхшырак булганнарга түгел, шөкер итүдә инде шулай бит. Туганлык җепләрен сакларга, алар синең белән арасын үссәләрдә, бер кемнән бер нәрсә сорамаска. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез әйтте: "Ва идә сәәлтә фасъалиллаһ" диде. Аллаһтан сорарга уйласаң, Аллаһтан сора диде. Аллаһтан сора диде. Шулай бит. Һәм нәрсә ачы булса да дөресен әйтергә, Аллаһның динен тотканда сине яманлаучыдан курыкмаска һәм күбрәк ешрак ла хаула ва ла куввата илля биллаһ дигән сүзләрне әйтергә диде. Менә шушы сүзләрне әйтсәк, иншалла инде Аллаһ Тәгалә безгә үзе хәерле ярдәмнәрен бирер.